Яшьләрне кавыштыру өчен димчеләргә мөрәҗәгать итүне кайтарырга Рөстәм Миннеханов республика хатын-кыз журналистлары белән очрашу вакытында шундый фикер белән чыкты. Бүген парлар кайларда кавыша, гаилә кору проблемасы ничек хәл ителә? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак битарафлык, ягъни нейтралитет билгесе. Дөресендә бу безне бүгенге көндә бик актуаль проблема. Яшьләр гаилә корырга ашкынып тормый. Нәрсәгә бәйле дип саныйсыз, Дилбәр? Мин алай дип әйтмәс идем, мин бу сүзләр белән килешмим. Яшьләр гаилә корырга ашкынып, ашыгып тормыйлар дигән сүз белән килешеп бетә алмыйм. Менә үзебезнең Болгар радиосы бу эш белән күптән шөгыльләнә. Теге яучылык эше дип әйтмим. Бәлки аны икенче төрле әйтеп әйтсәң, яучылык эше дәдер инде. Әйбәт, безнең Болгар радиосына бик күп яшьләр дә яза, өлкән бунда яза, SMS хәбәрләр язалар. Һәм инде менә шул SMS хәбәрләр аша танышалар. Танышып кына калмыйлар, кавышалар да, кавышып балалар да туа. Һәм күпмедер вакыттан без инде бу эшнең нәтиҗәсе юк дип уйлап йөрибез. Күпмедер вакыт үткәннән соң алар безгә шылтыратып, менә без Дилбәр сезнең эфир аша таныштык. Рәхмәт сезгә, барсы өчендә дип әйтәләр. Менә шул вакытта җәмәгать шундый рәхәт күңелле булып китә. Белмим, яшьләр менә бүгенге көндә чынлап та бик авыр дип әйтер идем. Менә элеккеге заманда, менә монда минем чырдашлар тора дип уйлыйм. Элеккерәк заманда үзара теге транспортта, җәмәгать транспортларында танышканнардыр. Теге концертларга барганда танышканнардыр. Хәзер андый нәрсә юк. Бөтенебез дә телефонга текәлеп утырдык. Хәзер дөрестән дә бу безнең җәмгыять проблемасына әйләнеп бара. Хәзер урамда түгел, танышу түгел, урамга чыкмыйлар да бит әле. Ул да бар. Җәмәгать транспортларында танышу турында. Ләкин буларга өстәп әле ничектер кешеләр арасында коммуникацияне дә югалта башламадык микән? Ничек уйлыйсыз, Фатима ханым? Беләсезме, менә әйттегез бит сез яучылык хәрәкәтенә кайтырга кирәк дип. Менә мин үзем дә яучы булып эшләдем. Милләт оештыру, милләт яшьләрне таныштыру үзәгендә минем кулым җиңел булгандыр инде. 4 айда 4 пар кавыштырдым һәм 2 гаиләнең 2 баласы да туды инде. Мин бик шат үзем өчен инде. Нәрсә дип әйтим, яучылыкка дип әйткәндә, яучылыкны менә безнең гаиләне тудыруны хәл итеп бетерми. Менә әйтик, Сәгадәт яшьләр таныштыру үзәге бар иде, берничә ел элек. Шундый популяр үзәк иде. Анда килгән яшьләр шәй артында үзендә регистрация узып, матур иттереп, биеп, җырлап танышалар иде, кавышалар иде. Шулай ук Шәрек клубы оешкан иде. Менә шушы Шәрек клубында йөргән яшьләр 200-дән артык гаилә барлыкка килде. Менә мин белгән журналистлар арасында да, артистлар арасында да Шәрек клубында танышып гаилә кырдылар. Мин нинди тәкъдим белән чыгам. Шәрек клубларын җанландырып җибәрергә кирәк. Шулай Сәгадәт кебек менә мөселман яшьләр очрашу клубларын оештырып җибәрсәк, анда кешеләр, яшьләр, яшь егетләр, яшь кызлар килеп, үзара танышып, шәй артында танышып, гаилә кыра алалар. Менә мин үзем яучы булып та эшләдем. Яучылыкта бара, ләкин яучылыкта кызлар күп. Кызлар күп, егетләр юк. Сез эшләдем дисез, хәзер ни өчен эшләмисез? Менә ни өчен эшләмим? Чөнки менә мин хатын-кызларга әйтәм, хатын-кызлар килә, Фәгыйлә таныштыр әле безне. Мин алардан анкета алып калам. Менә мин 1 сумка, 1-2 пакет анкета алып килдем сезгә күрсәтергә гәрдә кирәк булса. Алар миңа һәр көнне: "Фәгыйлә, безгә җигет юкмы? Фәгыйлә, безгә ир юкмы?" диләр. Менә минем күңелем Аллаһ Тәгалә каршында минем борчыла. Мин ничек җавап биреп бетеремен үлгәннән соң? Чөнки мин аларга менә әйттем бит инде, мин сезгә табып бирәм. Кемнәр тулыландыра? Татар егетләре тулыландырмый. Чит илдән киләләр, чит илдән, Катардан, Австралиядән, Америкадан миңа шалтыраталар. Хәзер мода китте. Безнең кызларыбыз популяр чит илләрдә. Алар делегация белән килеп, Казан буйлап, мәчетләр аша кызларыбызны эзләп йөриләр. Алар миңа әйттеләр: "Әйдә, миңа матур кыз тап, 18 яшьтә булсын, яулыклы да булсын, гыйффәтле дә булсын, сиңа аудио машина бүләк итәбез" дип. Менә мин андыйны булдырам. Татарларда мондый иратлар юкмы икән? Ничек уйлыйсыз, Наилә ханым? Сез бит инде шулай ук элегеш белән күптәннән шөгыльләнәсез. Һәм ниндирәк таләпләр куя бүгенге яшьләр үзенең порына дип әйтик булачак? Менә без инде бөтен дөньядагы татарлар өчен 2010 елда үзәк ачып җибәрдек. Таныштыру үзәге.
Эшләү вакытында без таныштырудан гаиләне саклау үзәгендә оештырдык. Ник дисәң, кавыштырырга ансат җиңеллеге бар. Әмма ләкин менә ул әле кырылган парларны ничек яшәп җибәрергә өйрәтергә кирәк. Менә шул эш белән дә шөгыльләнә башладык. Һәм әйтер идем, менә килешмәс идем, иратлар да күп. Аллага шөкер. Шул кадәрле иратлар килә, мин хәтта аларга нинди кыз табып бирергә дип тә уйга, фикергә калам. Чөнки иратлар булмаса, без гаиләләр кыра алмас идек. 10 ел эчендә безнең инде ничә мең парыбыз. Хәтта мин үзем күп еллар инде димлим. Нәрсәдән ул безнең нәселдән шулай килә, минем әбием дә, апайлар да ул шөгыльне яраталар. Һәм инде мине шатландырган шундый әйтик күренеш. Менә шушы таныштырган парларның балалары килә башлады. Алар элгәреп җиттеләр һәм инде яшьләр гаилә кырырга ашыкмыйлар дигән фикер белән дә килешмим. Ник дисәң, ашыкмасалар, алар үзләренең парын димәк очратмаган әле. Үзенә туры килгән кешене көтә, эзли, сайлый. Менә шул дәрәҗәдә яши. Ә инде гаилә кору безнең татар халкыбызның аңында ул инде кичкенәдән үк килә. Таләпләр югарымы хәзерге яшьләрнең? Алар ниндирәк таләпләр куя? Әлбәттә, хатын-кызларның, беләсезме, бик көчле булмауларын сорыйлар. Бездә хатын-кызлар хәзер бөтен якны үз аркаларына алдылар. Үзем эшлим, үзем булдырам, үзем фатир алам, үзем бөтен малларны табам. Һәм инде иратлар киләләр дә, миңа андый хатын кирәк түгел, миңа үзем янымда, менә елмаеп. Шунда миңа инде ял итәргә, әйтик, өйне кырып. Инде шунда тәмле ризыгын пешереп, шундый хатын-кыз сорап киләләр. Салават, сезгә мәсәлән, көчле хатын-кыз кирәкме? Әллә инде Наилә апа әйткәнчә, ниндидер менә сезгә туры килердәй булырдай хатын-кыз, ул барыбер ничек йомшаграк булырга тиешме? Хәерле кич, менә бүгенге инде тапшыру бик тә актуаль. Бүгенге көндә чыннан да безнең яшьләребез ни өчендер менә бик тә иртә өйләнергә, иртә кавышырга ашыкмыйлар. Һәрбер яшьнең башта диплом аласы килә, аннан соң эшкә урнашасылары килә, менә аннан соң гына гаилә корасы килә. Бу әлбәттә бик күп яшьләр арасында менә бу фикер өстенлек итә. Һәм моны бүгенге көндә без шулай икәнен күрәбез дә. Икенчедән, мин уйлыйм, күп яшьләр бүгенге көндә авылларда тусалар да, районнарда тусалар да, алар шәһәрләргә китергә акышкыналар. Һәм моның сәбәбе дә бар инде, безнең республикабызда гына түгел, бөтен ил күләмендә, авыл җирлегендә, районнарда менә хезмәт хаклары түбәнрәк шәһәргә караганда. Шуңа күрә күпчелек яшьләр безнең шәһәргә омтыла. Моны тоже сәбәп итеп мин әйтәрем. Һәм өченчедән, менә үрнәк буларак безнең Апас районында эшләп килә Ак җилкән белән Ак Калфак клубы. Һәм 2019 елда безнең 7 пар кавышты. Әлбәттә, менә бу димчелек, менә бу безнең бүгенге темада күтәрелгән сораулар, алар бөтенсе актуаль. Амил әфәнде, ничек уйлыйсыз? Менә бу хәзер бүгенге 21 гасырда дип әйтик, гаилә институты төшенчәсенә игътибар зур биреләме? Шул яшьләр арасында сез бит инде мәҗлесләрдә алып барасыз. Алар белән дә аралашканыгыз бардыр. Анда бит инде өйләнешүчләрдән тыш әле тагын да яшьләр килә. Алар ашыгамы шулай ук? Үзләренең дусларына, туганнарына карап барырга. Әллә инде күбрәк барыбер хәзерге замана таләпләренә, бәлки Европага карау төшенчәләре дә бармы? Совет системасы җимерелгәнгә дә 40 ел булды инде. Кешеләр хәзер ниндер бер идеологик штампларга шалмыйлар, пропагандага шалмыйлар. Шуңа күрә һәрбер кеше индивидуум, бигрәк тә интернет популярлашкач, һәрбер кешенең шәхес буларак, үзе буларак бәхетле буласы килә, кемгәдер кул буласы килми. Шуңа күрә шуның өстенә тагын менә ул өйләнешсеннәр өчен бит менә бу җегет әйтте, Салават әле генә эш кирәк авылда. Ниндер аралашу даирәсе кирәк, авылда клуб. Мин уйлыйм, менә бу оптималь версия тәкъдим, авылдан авылга күчеп йөри торган кичәләр оештыру турында сүз булды, шулай бит. Шуңа күрә мин уйлыйм, оптималь версия дип, димче дип әйтмәсә дә, ләкин менә һәр авылдан авылга күчеп йөри торган дискотекалар, кичәләр версиясе миңа бик ошый. Һәм безнең азнакайдан видео бар, әйдәгез карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Безнең оешманың төп максаты булып авыл яшьләренең көн күрешәләрен, авыл яшьләренә мәгълүматлар җиткерү һәм гомумән авыл яшьләре белән эшләү тора. Мәхәббәт гашыклары проекты бу мәсьәләләрне үз иченә ала. Проектның асылы булып Азнакай районының мобиль төркемен төзеп авылларга чыгу. Төп максаты тере аралашу аркылы танышу, алга таба
кавышу өчен яшьләргә мөмкинлекләр булдыру һәм яшь гаиләләр өчен психологик тренинглар үткәрү. Берничә авылда проектыбызны тормышка ашырдык һәм үзебезнең нәтиҗәләребез дә бар. Берничә пар кавышты. Яшьләр инде бик хуплап каршы алдылар безнең проектны, бик актив катнашалар, катнашырга әзер торалар. Тагы да бирегә үз авылларына шушы мобиль төркемебез белән чакыралар. Һәм дә алга таба да ниятебез бар шушы проектны дәвам итәргә. Менә мондый оешмалар дөрестән дә киләчәктә демографик хәлне яхшыртырмы, юкмы? Моны без сезнең белән бергәләп рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таянып тапшыруы без бүген әлбәттә димчеләр кавыштыру, яшьләрнең гаилә кору турында фикер алышабыз. Җәмилә ханым, сезнең районыгызда ялгышмасам быел демографик ел дип билгеләп үттеләр. Менә кайдан чыгып килде мондый фикер һәм шулай ук сездә яшьләр өчен барыр һәм кавышыр урыннар бармы? Бар, әлбәттә. Демография проблемасы безнең район өчен генә түгел, ул инде ил күләм проблема булып санала. Быел 2020 елда Кайбиш районында демография елы дип игълан ителде. Ни өчен? Чөнки менә иләнешмәгән егетләр, иләнмәгән кияүгә чыкмаган кызлар хәзер күбәя баралар. Без менә үзебез исәпләү буенча, үзем Аккалфак оешмасы җитәкчесе буларак исәпләдек без һәрбер районна авылларны, яшьләрне җидек иләнмәгән егетләр, кызлар, безнең иләнмәгән егетләр, алар барсы бергә 800-гә якын булдылар. Булар 20 яшьтән 49 яшькә кадәр. Кызлар 600-дән артык булды. Булар бик күп сан инде. Шуның өчен демография елын игълан иттек. Моның максаты ни өчен? Монда гаилә кыйммәте һәм шулай ук балалы гаиләләргә булышу, туган балаларга ярдәм итү. Безнең районыбызда хәзерге вакытта менә 20 елда төрле ярдәм чаралары билгеләнде. Әгәр инде гаиләдә беренче бала, икенче бала туса, аларга 5000 ярдәм итәләр, сертификат бирелә. Өченче балага бала арбасы бирәләр, коляска. 4-нче, 5-нче аннан да күбрәк балаларга 20,000 мең ярдәм бирелә. Димәк, сезнең әле өстәмә ана капиталыннан тыш тагын өстәмә түләүләр районнан бирелә. Әгәр дә без барыбер статистикага мөрәҗәгать итсәк, Татарстанда узган елда 2019 ел белән 2018 белән чагыштырганда 2,7%-ка кимегән гаилә коручылар саны, 24182 теркәлгән. Димәк, бу очракта һәм 1000 кешегә якынча 6,2 гаилә кору теркәлү бар монда. Бу саннар әлбәттә, менә бу статистикага мөрәҗәгать итсәк, ничек кенә булмасын, бик аз бу саннар. Ни өчен менә бу проблема килеп туа дип әйтергә була икән, Дилбәр, сез әйттегез, төрле танышу бар дип, ләкин яшьләр барыбер күбрәк менә Салават әйткәнчә карьера турында уйлыйлар, ашыкмыйлар. Аннары инде кайберләрнең, мәсәлән, шул кызларның барлык яктан тәкъмин ителгәннән соң фикер тумый микән? Нәрсәгә миңа әле кияүгә чыгарга, ирләрен киресенчә нәрсәгә миңа өйләнергә микән дигәнрәк? Ничек уйлыйсыз? Менә миндә кызларның шундый соннар китерәләр, анда 600-400 кеше өйләнешмәгән. Чыннан да хатын-кыз бүгенге көндә бик алга киткән дип әйтер идем. Менә безгә дә бик күп теге тапшырулар ясарга туры килә бит инде. Хатын-кызлар белән сөйләшәсең, минем квартирам бар, минем машинам бар. Миңа аннан соң сөйләшәсең дә, миңа нәрсәгә инде ир әйтәләр. Аннан соң менә тапшырулар ясарга туры килә. Минем капка дигән тапшыру бар, анда кеше язмышлары турында. Анда менә шундый вакыйга турында сөйләдем мин үткән тапшыруда. Бер кыз, аның квартирасы бар, бүтән нәрсәсе бар. Егет моның иенә кирип утырган, әйбәт. Ләкин күпмедер вакыттан соң егет үзенең әниләренә кайтып китә. Менә алар бергә яши алмыйлар. Менә бу бәлки иратны бу кимсетүдер дип тә санарга мөмкиндер. Бәлки кем белгән инде. Хатын-кызны буйсындыру авыр дип әйтер идем мин. Менә мондый очракта шуңа күрә инде хатын-кыз монда инде кызлар килешмәсләр. Менә хатын-кыз урынында булырга тиеш дип. Хатын-кыз урынында булыр өчен ират булырга тиеш дип саныйм мин. Фагыйма ханым, килешәсезме? Хатын-кыз дөрестән дә көчле булганда гаилә кору аның өчен бик авыр дип, менә сез димче буларак әйтә аласызмы? Килешәм.
Менә мин үземнең практикамда сизәм, бар шундай егетләр, алар бай ханымнарны эзлиләр нигәдер. Үзләре шуның хәтле шибәрләр, акыллылар, әйме, кияүгә менә үзләренә ниндидер теге әгәр дә хатын-кыз инде үзе бай булса, яннарында яшь егет тоталар. Менә шушындый практиканда күргәнем бар. Әле кичә генә сөйләп булып инде монда. Менә егетләр арасында без бит әйтәләр, кызлар байларны эзли дип. Хәзер китте егетләр бай хатыннарны эзли. Бу чыннан да шулай. Найла ханым, әйе, шулай булсын ди хәлләр булдымы? Бай хатыннар киләләр, алар җитәкчеләр, алар зур гына карьерага да җитешкәннәр әйтик. Менә аларга кияү табырга авыр. Ник дисәң, менә сезнең әйткән фикер белән мин шул урында гына килешәм. Аларны эзли, менә үзләренә карьера эшләргә һәм шул хатын аркасында ниндидер югары өлкәләргә үрмәләр өчен шундыйрак җегетләр. Инде нык кына аякта баскан, үзенең әйтик эше булган, бизнесы булган андый җегетләр бай хатын эзләмиләр. Аларга инде һәр вакытта да кайбер вакытта әле тәкъдим итәсең, менә син дә шул дәрәҗәдә, ул да шундый дәрәҗәдә, икәү бер тигез булгач, бәлки яшәргә дә җайлырак булыр дип тә. Алар юк дияләр. Мин бит үзем дә малны таба алам. Үзем дә өйгә бар нәрсәне китерәм. Миңа нигә хатынның малы дип, безнең татар егетләре менә шундый уй фикер. Татар егетләре менә без сезнең белән дә аралашкан идек. Моннан ничә ел икәнен хәтерләмим. Сез әйткән идегез шундыйрак фикер, безнең мәсәлән шул ук егетләр килә. Алар барлык яктан, мәсәлән, финанс яктан бик яхшы тәкъдим ителгән, акыллы, барысы да менә килгән, ләкин аларның хатын табырга вакытлары юк дип. Монда президент та ассызыклап үтте, хәзер яшьләргә аралашу җитми дип. Дөрестән дә шулаймы бу? Дөрестән дә шулай. Мин дә шуның белән килешәм. Нидән? Менә анкеталарны карый башлыйм үзебезнең үзәктә дә. Һәр берсенең эш вакыты язылган. Ул инде менә җегет шалтырата, әйдә очрашуга барабыз дип тә, мең төрле сәбәп таба, минем бүген шул нәрсә, бу нәрсә, анда очрашуым, монда билгеләнгән дип бармы. Икенче тапкырдан шалтыратмыйлар. Дөрестән дә алар, ул хатыннар бик эшлекле булып чыгалар. Инде менә яңа хәзер проект яза башладым. Ул проектны менә сездә эфирда беренче тапкыр әйтәм инде. Менә безгә килгән кызларның, җегетләрнең яхшылыкларын мин күрә беләм нишләптер. Алар бер-берсен күрергә әле, менә күзләренең ачкычлары юкмы дип әйтергә. Өлгермәгәннәр димәк инде. Күргәч ничектер кимчелекләр эзли башлыйлармы, бер-берсеннән инде таләпләр куепмыдыр, менә шулай аңлашылмаучанлык килеп чыга. Хәзер мин инде әйтеп бетерим. Уйлап торам, Аллаһы бирсә, мин инде күп һөнәрләрне отып алдым, журналист та булдым, яучы да булдым, иҗтимагый хәрәкәт җитәкчесе дә, әле режиссер булырга җыенам, Аллаһы бирсә. Без үзебезгә бер студия табабыз. Иншалла, аны сөйләшүләр алып барабыз. Һәм үзебезнең яшьләр белән кияүгә чыкмаган һәм өйләнмәгән яшьләр. Яшьләр инде ул әлбәттә 55 мында ничә яшь булса да ул безнең өчен яшьләр. Гаилә көрәгә теләүчеләр. Алар белән без төрле спектакльләр куярга җыенабыз. Ул мәсәлән Таһир Зөһрәне бүгенге көндә ярыклаштырып, ничек без күрә алабыз. Аннары килен белән кайнана яшәеше. Менә шуңа спектакль кырырга кирәк. Залга чакырабыз. Кемнәр шәһәрдәме, республикадамы өйләнмәгән кешеләр бар бит инде. Аларга гына билетларны таратабыз. Монда каршылыклы фикерләр дә уятты. Ни өчен кызылга бастыгыз, Зилбәр? Беләсезме, менә мин кызларны, сез бит инде яучылар име, сезне тыңлап торам да, менә шундай фикергә килдем. Бүгенге көндә, менә Найла да әйтте инде, сез дә әйттегез, чит илдән килгән кешеләр күбрәк кызыксына дип әйттегез. Әйбет, аларга яшь кызлар кирәк, яки инде анда бай. Чит илдән татарлар килә безгә. Юк, сезгә гарәпләр дә кирәк. Әйе, менә мин дә шул фикердә. Статистика дип сорамыйм. Бик әз алар. Барма белән санарлык кына. Менә шундай фикеремне әйтеп бетерим инде, менә барыбер яучылар, алар бит инде, менә таныштыралар инде, ярар, кавыштырабыз дип уйлыйлар, ләкин менә сез әйтәсез, алар бер-берсен ошатмыйлар, теге ошамый, бу ошамый. Бу чиракта яучы түгел, яучы кирәкми җәмәгать. Кеше бер-берсен эзләп табып кавышырга тиеш дигән фикердә. Мин башка фикердәйм бу тапшыруны. Җәмилә ханым, сез нинди фикер белән килешмәдегез? Менә нәрсә белән килешмәдем? Без бит инде монда шәһәр турында сөйлибез, менә шәһәрдәге яшьләр турында. Мин үзем авыл җирлегендә яшәгән күрә, авыл яшьләрен күз алдында тотам. Бу вакытта инде безнең яучы да кирәк, алар белән эшләргә дә кирәк. Хәзерге вакытта менә без авылларда акылфаклар, авыл башлыклары белән бергә, имамнар белән бергә, шулай ук ак әбиләр белән бергә
үзебезнең өйләнмәгән яшь кызларның, кияүгә чыкмаган яшь кызларны исәпләрен алдык. Авылда күпме соң ул яшьләр? Авылда каламы, китмиләрме? Калалар. Калганы да бар, киткәне дә бар. Бездә җитәрлек. Яшьләр күп. Яшьләр күп. Алар беләшләргә генә кирәк. Менә шәһәрдәге шәй түгел, анда авылдагы шәйшләргә. Бер фрагмент бар, карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Яучы булып бердергән кызларым бар да алдагыл булып гомер итәләр. Шулай да. Бәдига быстай башымны ашады дигәнне ишеткәнем юк. Бер-берсенә тиң булмасалар яучылап та тормыйм мин аларны. Әнә түбәне Сәйфи мәәзин ак кырфык вали кызына яучы булды. Ни тилмәде? Кит мин әйтәм тилереп йөрмә. Алма кебек кызны бер карашкыга әлем итәр хәлем юк дип кулгы. Шулай булмыйча. Инде Aliye balonu da tevekkellerseniz, bundan da artık аңар тиң орын булмас. Şulay dedi. Ан kızın dinlesen de yüzge iyat getire тұрған жігіт түгел. Şulay Bediye Abıstay. Jigitke söz aytırlık түгел инде Алла бар. Şulay anısı şulay indi Bediye Abıstay. Әлі, неше айтпақ да бір сөз. Қолаға кетерге. Тартып та, созып та, назларын татырға вақыт. Şulay atası. Біз, Aliye balonun көңілінде білген едік. Biz o'z qizimizning tilagina qarshi kelmaymiz. O'zlari topishgan, o'zlari vaqtida qo'yishgan. Shulay bo'lg'ach, Xudoy baxtlarin bilsin deyidan boshqa so'zimiz yo'q. G'oliyabanı spektaklinden özü gidi bu. Gamil efendi, mine hazır, eğer de mine bu hallerini iske düşürsek, hazır yavşılarının aktualliği var mı alanı? Nişi görüyorsunuz? Mındı yavşılarının diye beytiyin yavşılarının. Pek az miqdardagina, çünkü yavşılar işin beti vkontakte almıştırdı. Mambu.ru, tatlaf.ru, яки шул аралашу клублары. Әмма ләкин кемнеңдер ихтияҗы бар, тик бер категория кешеләр бар, алар яучыга барга кыйынсыналар. Менә алар өчен президент тәкъдим иткән вариант бик оптималь. Менә бу интернетта танышучылар арасында гаилә куручылар күп микән? Тулайым алганда менә мин өйләнештирәм бит инде сорыйм кайда бөтенсе ВКонтакте, Мамбру, Татлафру диләр. Асылда шунда танышалар. Чөнки анда танышканнан соң бит очрашу мөмкинлеге бар. Әмінә президент тәкъдим иткән версия бик оптималь, ул танышу дип әйтелми, димчелек дип әйтми, кутына алмый яшьләрнең анда, типа куркытмый, димче куркыта бит инде аларның кайсы берсен. Без нәрсә димчегә барырга тиешме? Ә монда кетемети җырларга биргә чакырабыз, аралашырга, аралашу клубы дип әйтергә кирәктер булар. Элек бит инде барыбер шул ук башка ниндер оешмаларга җыелган дип әйттек, менә шәрык клубын искә дә алганнар иде. Аннары шул ук авылларда булсын, мәдәният йортларында булсын, мол, хәзер анда күренеш юк. Салават, менә ничек уйлыйсың, шул ук интернетта танышу гына калдымы? Әллә инде урамда барыбер кеше килеп танышу очракларын хәзер күз алдына китереп тә булмый кебек. Олмас, бүгенге көндә, менә бүгенге тапшыруда бик күп әйтелде, аралашу җитеп бетми дип, менә шушы темага дәвам итеп бер-ике генә планымны әйтеп китәсем килә. Безнең республикада эшләп килә яшьләр парламенты һәм шул ук вакытта һәрбер районнарда, муниципаль районнарда безнең муниципаль яшьләр парламенты бар. Менә без Апас районы һәм Кайбыш районы яшьләр парламенты үзара килешү төзергә ниятлибез. Алла бирсә, ул апрельләрдә булыр. Һәм шушы килешүдә безнең бер пункт булып, менә шушы яшьләрне оештыру, яшьләр белән очрашу да каралачак. Кайбыш яшьләре Апаска киләчәк, Апас яшьләре Кайбышка барып, менә шушы юнәлештә эш алып барылачак. Һәм нәтиҗә ясап әйтсәк, Дилбәр, ничек уйлыйсыз, димләп өйләндерүне яңадан менә торгызу һәм кайтаруда сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Кирәкме дип сорыйсызмы? Шундыйрак мәгънәдә, әйе. Өстәп шуны гына әйтәсем килә. Теге авылда теге эш юк, фәлән юк, дигән юк дип әйттегез бит инде. Эш тә бар, әйме? Теләк кирәк, иң беренче чиратта теләк кирәк. Һәм инде авылда яшәү миңа калса хәзергесе көндә җиңелрәк, һәм инде кавышырга да җиңелрәк. Менә сез әйтәсез бит әле, районнар бер-берсе белән очрашып, сөйләшеп, шундый кичәләр оештырсалар, әйбәт булыр иде. Һәм авылда яшәү Казанга караганда арзанрак. Менә моның белән килешәләрдер дип уйлыйм калган. Таяну ноктасына килгәндә бәлки кирәктер. Бәлки менә Гамилә әйтеп үтте, СМС хәбәрләр аша танышалар бит инде, интернетлар аша танышалар. Менә кирәктер. Җәмилә ханым, килешәсезме сез? Әлбәттә килешәм. Менә яучылык турында. Бу яучылык искелек дип карасак та, ул безнең гадәтебез. Хәзер әлбәттә читектән бер балагын чыгарып, икенчесен катлап
яучы килмәячәк, алайда яучының булуы кирәк. Әлбәттә, менә яшьләр өчен аерым чаралар кирәк. Яшьләрне генә җыеп, менә хәзерге вакытта безнең Кайбишта уздырабыз. Хәтта әле күптән түгел генә булды, гашыйклар, бер күрүдә гашыйк булу дигән чара уздырдык инде. Ул үзенә гаилә кыйммәтенә багышланып эшләнде. Бик әйбәт килеп чыкты инде ул. Ничек кенә булмасын, бүген яшьләр барыбер күп очракта гаилә корырга ашыкмый, соннар шул хакта сөйли. Әлбәттә, демографик хәлне яхшыртуда бәлки димчеләр һәм яучыларның әһәмияте берникадәр булса да сизелерлек артыр дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.